Хәерле кич исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда Саба дулкыннары телевидениесе. Сезне зәңгәр экраннар каршына җомга көн чыгарылышын карарга дәшәбез. Атна информацион программасында хәбәрләр белән сезне мин, Альмира Дәүләтова, таныштырырмын. Безнең әлеге чыгарылышта эшмәкәрләрне яңалыклар көтә. Саба районында Татарстан Республикасы профсоюзлар федерациясе көне. Алтай крае вәкилләре селекция орлыкчылык үзәгендә тәҗрибә уртаклашты. Үткән атнада район башкарма комитеты җитәкчесе Рауил Гасыймов район мәдәният йортында эшмәкәрләр һәм район активы белән җыелыш үткәрде. Тулырак алдагы сюжетта. Соңгы вакытта эшмәкәрлек һәм сәүдә эшләре тирәсендә сүзләр куера башлады. Урта һәм кече бизнес белән шөгыльләнүчеләр бигрәк тә сату эшендә эшләүчеләргә кагыла бу. Яңа закон нигезендә һәр сәүдә ноктасына касса исәпләгечләр куйдыру, исәп-хисап эшләрен карта нигезендә алып бару, акчаны банклар аша йөртү һәм башка яңалыклар турында сөйләшү өчен район эшмәкәрләре Саба район мәдәният йортына җыелдылар. Җыелышта Салым инспекциясе, Арчадан Ро Риваныш, Казаннан ККМ сервис үзәге вәкилләре исә җыелышта катнашучы эшмәкәрләргә яңа чыккан законнарны аңлаттылар, аларның күп төрле сорауларына җаваплар кайтардылар. Сәүдә нокталарына интернет тоташтыру, терминал кую эшләре буенча сөйләшүләр һәм аңлатулар булды. Әлеге җыелышны Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Рауил Гасыймов алып барды. Шушы көннәрдә Саба районы хакимият бинасының утырышлар залында Татарстан Республикасы профсоюзлар федерациясе көне темасына җыелыш үткәрелде. Чараның төп максаты профсоюз активистлары, муниципалитет башлыклары белән очрашу һәм инде профсоюз өлкәсендәге төп юнәлешләрне барлау. Чарада 2 кыска хронометражлы фильм күрсәтүдә каралган иде. Мы имеем возможность ежегодно в наши муниципалитеты республики, во все муниципалитеты нашей республики выезжать. Цель преследуем одну, проводим мероприятие, которое называется Дни Федерации профсоюзов республики. Задача в наших выступлениях донести о приоритетных направлениях деятельности. И первый аспект, конечно, это социальное партнерство, вопросы заработной платы. Второй огромный блок, приоритетное направление, это вопросы охраны труда. И третье направление, это правовая защита наших членов профсоюза. Первый фильм мы сняли не так давно, в 2015 году. Для нас этот год был символическим в отношении того, что и в Российской Федерации, и в Республике Татарстан праздновалось 110-летие профсоюзного движения. И поэтому мы имели возможность тогда снять и посвятить фильм вот этой истории, начиная с азов основания, завершая уже современной деятельностью. И второй фильм, не так давно, в прошлом году, в 2016 году, мы имели возможность провести первый республиканский форум по охране труда, собрать уполномоченных доверенных лиц по охране труда в течение 3 дней. Площадка форума общественного вот такого позволила им иметь возможность пообщаться, посмотреть направления деятельности по охране труда, которые сегодня реализуются в муниципалитетах, на предприятиях, в организациях. Соответственно, вот такие 2 фильма. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов профсоюз өлкәсе буенча үзенең фикерләрен белдерде һәм инде элеккеге вакытта профсоюзларның бар куәтенә эшләвен әйтеп үтте. Шуңа да карамастан хәзер дә кулышмауларын билгеләде. Әлегә эшлисе эшләр күп, хезмәтебезне үз урыныбызда дөрес итеп үткәрергә тиешбез, ди ул. Дөресен әйтергә кирәк, элек профсоюз ул безнең үз вазифасын катырак үтәйде. Потому что бүтән службалар юк иде бу мәсьәләләр буенча. То есть кешенең эш урынындагы эш белән өстәге җитәкчеләрнең арасындагы элемтә дип әйтим инде бу ниндидер төрле материал булышулар элек вакытны инде безнең бит инде көндәлек тормышта бар иде утынны әзерләү, пешәнгә вакыт бирү һәм төрле менә шундый проблема әйберләре бар. Енді бүгенге көндә булар бөтенесе күбесе законга керде. И шуның аркасында күпмедер профсоюзның үз вазифалыгыннан күпмедер ул чыкты. И үзгәртелде ул хәзерге бүгенге дөньяда коллективный договор дип әйтик инде. Алар бөтенесе элек безнең профсоюз аша эшләнә иде. Дөрес, безнең районыбызда ахыргы елларда без бу профсоюз эшләрен үзгәрттек, яңарттык, дөресен әйтергә кирәк. И шул вакытта
Üstəgi җитәкчеләрдә безнең республикага җитәкчелек белән арасында элемтәләр бик нык и үзгәрешләребез бик күп. Безнең инде бюджет белән бәйле хезмәткәрләргә төрле яңа төр льготлар барлыкка килде. Шуның аркасында инде бу кеше бит бүген тиенен саный. Бөтенебез дә бер тиен кертеп 2 тиен аласы килә. Шуның өчен инде бүген профсоюз аша безнең төрле мероприятиялар уздырылу карала. Ну и иң мөһиме ул бүген көндә кешенең нидер авырлыклар булган вакытта күпмедер ул проблемаларны чишү турында. Көннән-көн бу эш артып бара. Инде без хәзер үзебезнең районыбызда бюджет учреждениеларыбызда практически бөтенесе дә профсоюзлык эше бара. Авыл хуҗалыгында, авыл хуҗалыгын дөресен әйтергә кирәк, үз табышы бик аз и анда хезмәт итүчеләрендә табышлары күп булмаса да, бүген көндә алар үз эшләрен булганча кертеп, шул эшләрне паралап. Мин киләчәктә дә ул кемдер кеше эш урында коллектив үзенең сакланышын профсоюз белән бәйледер дип мин саныйм. Шуның өчен бу киләчәктә дә безнең үз вазифаларын матур итеп үтәрләр. Шушы хезмәттә булган кешеләрне ул коллективларда, учреждениеларда, предприятиеларда профсоюз белән бергә матур итеп эшләрләр дип мин уйлыйм. Менә мондый очрашулар традициягә кереп бара. Инде менә 15 ел шушындый очрашулар, ул һәр ел булмаса да 2 елга бер тапкыр шундый очрашулар була. Республикадан инде безнең иң күренекле җитәкчеләребез, Федерация профсоюзлар председателе Волопьянова Татьяна Павловна да килгәне бар. Менә бүген инде Гафаров Марат Рустамович килгән, ул шушы зам булып, урынбасар булып исәпләнгән инде Татьяна Павловнаның. Чын мәгънәсендә әйткәндә, бүген көндә профсоюзлар бик кирәк. Профсоюзлар сез бүген көндә яшәп булмый. Бүген көндә әле бер төрле фаҗига, әле икенче төрле шатлык, куаныч, бәйбит туа, иләнешәләр, язылышалар. Эштә бүген көндә бик зур, менә мәсәлән, мин әйтәсе килә, эштә бүген көндә 80% эштә уза гомерләребез. Аны туган көндә узарасы килә бит инде. Ничектер истәлекле итеп узарасы килә. Шуңа күрә менә бу моментларны профсоюз әһелләре тотып алырга тиеш. Һәм дә инде һәрбер йортка кереп йөрсәләр бер сүз дә юк бүген көндә. Әби бабайның хәлен беләме ул? Эшче хезмәткәрнең хәлен беләме? Бүген көндә больницка барып хәл беләме? Бүген көндә хәл белеп сорашу үзе зур батырлык дип әйтәсе килә. Бүген көндә бит алга карайбыз да, чабабыз. Шуңа күрә бүген көндә иң кирәкле вакыт профсоюзлар. Чынлап та район буенча алганда инде безнең барлык тармакларда да профсоюзлар бар. Ул булмасын авыл хуҗалыгы профсоюзлары, мәдәният, мәгариф, медицина буенча безнең инде бик көчле менә газовиклар да, шылпымлар да, бөтен җирдә булганда профсоюз. Ну безнең бар әзрәк профсоюзга кермәгән оешмалар. Ну алар да аңларлар дип әйтәсем килә. Алар да профсоюз учетка басарлар дип. Татарстан Республикасы профсоюзлар федерациясе рәисе урынбасары Марат Гафаров Саба районы башлыгына бүләктә тапшырып үтте. Ул профсоюз өлкәсендә эшләүчеләрнең күп эш башкаруын әйтте. Шулай ук җыелышта профсоюз тармагы буенча проблемалар каралды, статистика китерелде. Түбәнә һәм урта бизнес өлкәсендә профсоюзлар булмау темасы да күтәрелде. Рәис Миннаханов бу мәсьәләне хәл итәргә кирәк дигән фикерне җиткерде. Хәзер алдагы минутларда сез Росреестр өлкәсендә булган яңалыклар турында махсус әңгәмәдә тыңларсыз. Әңгәмәне Гөлназ Гатаулина алып бара. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүгенге махсус әңгәмәбездә Татарстан Республикасының Росреестр идарәсе Саба һәм Теләче районнары буенча муниципаль бүлеге җитәкчесе Зиядинова Рәмзия Гадел кызы катнаша. Һәм инде без бүген кунагыбыз белән дачная амнистия хакында сөйләшербез һәм аңа караган мәсьәләләр турында төшенчәләргә тукталырбыз. Хәерле кич, исәнмесез? Хәерле кич, добрый вечер, уважаемые телезрители. Рәмзина Гаделовна, әйдәгез әле дачная амнистия турында сөйләшеп алыйк. Нәрсә ул дачная амнистия?
Дачная амнистия – это упрощенный порядок оформления регистрации прав на некоторые объекты недвижимости. Упрощенный – это значит требуется минимальный набор документов, который, как правило, есть у граждан на руках, поэтому не требуется ходить по определенным инстанциям. И дополнительно к этой услуге предусмотрена минимальная государственная пошлина в размере 350 рублей. Дачная амнистия нинди тур объектларга когула? Дачная амнистия распространяется на земельные участки, предоставленные гражданам до 30 октября 2001 года, предоставленные для индивидуального жилищного строительства, для садоводства, дачного хозяйства, также для ведения личного подсобного хозяйства. Дачная амнистия позволяет также узаконить постройки, возведенные на указанных земельных участках. Это садовые дачные дома, индивидуальные жилые дома, бани, хозяйственные постройки. Рахмат җавапларыгызга. Яңа закон кабул ителгәннән соң дача амнистиясенең гамәлдә булу вакыты үзгәрдеме? Вступивший с 1 января 2017 года закон о государственной регистрации недвижимости в целом сохранил сроки и порядок действия дачной амнистии. То есть вот то, что касается индивидуальных жилых домов, то в их оформлении в упрощенном порядке сохранился предельный срок. Это 1 марта 2018 года. Поэтому те граждане, которые строят или уже построили свой дом, но не оформили права, мне кажется, им следует поторопиться с оформлением, так как с 1 марта 2018 года вступает необходимость получения разрешения на ввод объектов капитального строительства. А в остальном дачная амнистия сохраняет свою силу бессрочно. Шәхси йортларны рәсмиләштерү таләпләренә быел берәр төрле үзгәреш кертеме? Да, изменения в порядке оформления таких объектов есть. Согласно новому закону, для государственной регистрации права на индивидуальные жилищные дома требуется изготовление технического плана. То есть необходимо будет обращаться к кадастровому инженеру для изготовления технического плана и представлять правоустанавливающий документ на земельный участок. Отмечу, здесь очень важный момент. Для изготовления технического плана необходимо наличие разрешения на строительство и проектной документации, если она изготавливалась. Если проектной документации нет, то необходимо разрешение на строительство и декларация, которая заполняется самим гражданином. Если технический план уже изготовлен и существует право на земельный участок, тогда необходимо обратиться в любой удобный для вас офис приема документов, причем независимо от места расположения объекта недвижимости, представив технический план и государственную пошлину в размере 350 рублей. И еще хочу отметить, что с этого года у нас установлена единая учетно-регистрационная процедура, согласно которой документы на государственную регистрацию прав и государственный кадастровый учет подаются одновременно, что исключает возможность уйти от налогов, что вот было ранее. И в прошлых годах были случаи, когда кадастровый учет дома проводился, а регистрация проводилась или позже, или вообще не проводилась. Инде хәзер әйтегез, бакча һәм дача участокларындагы төзелешләрне теркәгән вакытта нинди үзгәрешләр булуы хакында сөйләшеп алдык. Действительно, изменения коснулись серьезно именно тех объектов, для которых в соответствии с законодательством не требуется получение разрешения на строительство. Это садовые и дачные домики, это индивидуальные гаражи, бани, хозяйственные постройки. Если раньше на эти объекты гражданин мог зарегистрировать право на основании декларации, которую он составлял самостоятельно, то сейчас для регистрации права требуется изготовление технического плана, точно так же, как для регистрации прав на индивидуальные жилые дома. То есть необходимо обратиться к кадастровому инженеру для оформления технического плана и оплатить госпошлину также в размере 350 рублей. Сез җавабыгызда кадастр инженерлары турында әйтеп киттегез. Менә алар кемнәр һәм аларны ничек табарга мөмкин? Кадастровый инженер – это физическое лицо, который состоит в саморегулируемой организации кадастровых инженеров, сдал экзамен и получил аттестат на осуществление кадастровой деятельности. Кадастровый инженер изготавливает технический план, межевой план, акт обследования. Он, как правило, является индивидуальным предпринимателем и осуществляет свою деятельность на основании договоров подряда за определенную плату. На официальном сайте Росреестра имеется перечень кадастровых инженеров, ведется его реестр, а также могу отметить, что на территории нашей республики более 250 кадастровых инженеров, на территории нашего района кадастровые инженеры расположены в здании многофункционального центра по адресу ПГТ «Богатая Сабы», улица Заводская, дом 19. Для изготовления необходимых документов можно обращаться к ним. Инде әңгәмәбез ахырына якынлаштым, тагын халыкка нинди мөрәҗәгатьләрегез бар? Еще раз хочу напомнить, что срок действия дачной амнистии для регистрации прав на жилые дома ограничен 1 марта 2018 года. Поэтому для того, чтобы не
изготавливать дополнительные документы, думаю, лучше обратиться и зарегистрировать свои права именно до указанного срока. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Кабат студияда очрашканга кадәр сезнең белән саубуллашабыз. Спасибо, всего доброго. Хөрмәтле телевизор караучылар, махсус әңгәмәдә Татарстан Республикасының Росреестр идарәсе Саба һәм Теләче районнары буенча муниципаль ара бүлеге җитәкчесе Зиядинова Рәмтинә Гадел кызы катнашты. Яңалыклар белән таныштырубызны алга таба дәвам иттерәбез. Узган атнада Алтай крае вәкилләре Татарстанга эш сәфәре белән килде. Максатлары республиканың барлык тармак эшчәнлеге белән танышу. Шул уңайдан делегация Саба районына да визит ясады. Кунаклар лесхоз бистәсендә булып селекция орлыкчылык үзәген карадылар. Лесхоз селекция орлыкчылык үзәге инде менә 5 ел дәвамында елына 12 миллион дана агач һәм ылыслылар семьялыгына керүче кәлшәләр үстерү белән шөгыльләнә. Аларны республика күләмендә яшелләндерү максатларында файдаланалар. Шулай ук читкә дә сату эшләре алып барыла. Бүгенге көндә дә инде чыныктыру кырында 2017 ел өчен 8 миллион дана үсенте бар. Бу үзәк Европада иң зур үзәкләрнең берсе булып шутлана. Бу үзәктә 12 миллион штук агач үстерелә. Бу агачның тамырлары капланган, контейнерда үсәләр. Үзәктә үскән бүтән үсентеләр бүгенге көндә Татарстан урманнарында үсәләр. Без елына урманда утыртабыз 2000-гә якын гектар. Шул урман içindәге агачларга без урман içindәге участокларда кулланабыз шушындагы үскән агачларны. Тагын без утыртабыз авыл хуҗалыгы җирләрендә чыккан участокларда 2016 елда анда күләм буенча 2000 гектар утыртылды агач. 2000 гектарда агач утыртылды. Төп үстерелә торган агачлар булып шутлана бу үзәктә. Нарат, шыршы, карагай һәм бүтән агачлар. Күбесенчә яшел гомер буе теге чиктеп әйтәм, ылыслы агачлар. Бүгенге көндә без Татарстандагы үзебезнең бүтән мөмкинлекләрне кулланып, кирәкле җирләрдә агач утырталабыз шушы үзәктә утыртылган агачлар белән. Шуңа карап тагын без бүтән регионнарга агачлар бирә алабыз. Кировская областька, Казахстан Республикасына шушы үзәктән агачлар җибәрелә. 2016 елда почти что 1 миллионга якын агач бүтән үзәкләргә җибәрелде. Без моның белән генә туктап калырга җыенмыйбыз. Алтай кунаклары үзәкнең эшне оештыру һәм алып бару үзенчәлекләре белән ныклап танышты. Техника белән идарә итү тренажерында да үзләрен сынадылар. Шушындый ук үзәк Алтай краенда да эшләп килә. Анда елына 7 миллион дана кәлшә үстерәләр. Представительство 27 человек приехали в Татарстан по обмену опытом. Вот. По всем направлениям. Это и промышленность, и туризм, и там, различные. 27 человек, представляете, с разных отраслей, или как можно сказать, подразделений. Все. И в том числе мы, 2 человека, приехали с лесного хозяйства посмотреть у вас ведение лесного хозяйства. Центр нам-то интересует, как вы выращиваете, куда все это реализуется. Там, это чисто уже это самое, так, можно сказать, узкая специализация. Вот. Алтайский край, если вы, может, изучали, как расположен у нас, это юг Западной Сибири, граничим мы с Республикой Казахстан, и северная часть это Новосибирская область, Кемеровская область, вот там у нас. Лесосеменной центр у нас в 2012 году, в июле месяце пущены. Проектная мощность у нас 7 миллионов. Вот. У нас очень развита посадка и выращивание посадочного материала с открытой корневой системой. У нас лесные питомники очень поливные, большие. Помимо этого, лесной центр, где выращивается посадочный материал с закрытой корневой системой. У нас в пределах высаживается
ежегодно где-то 35 миллионов. У нас искусственное лесовосстановление где-то в пределах 5500 это ежегодно. А всего лесовосстановления это идет где-то 10-200 тысяч гектар ежегодно. Алтайлылар киләчәктә үзләрендә саба тәҗрибәсен куллану максатын күз алдында тота һәм тыгыз хезмәттәшлектә булу моңа зур җирлек бирәчәк. 7 апрель сәламәтлек көне ул бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы тарафыннан билгеләнде һәм 1950 елдан бирле билгеләп үтелә. Сәрдә авылы фельдшеры Гөлширә Габдрахманова авылдашларын сәламәтлеккә игътибарлы булырга өнди һәм без дә аның хезмәте белән танышып кайттык. Быелгы 7 апрель сәламәтлек көне чөнкелек әйдә сөйләшик дигән исем астында уза. Сәрдә авылы фельдшеры Гөлширә Абдурахманова да стрессны замана шире һәм аңа бигрәк тә яшүсмерләр душар була дип саный. Мин үзем инде балалар, подростковлар белән занятия уздырасым килә на тему, что такое стресс. Потому что стресс бүгенге көндә очень актуальный, стресс китереп чыгара, очень много заболеваний и плюс ко всему подростковлар поверженныйлар менә бу стрессовым ситуациям, аларда склонность и к эгоизму, и экстремизму. Поэтому я думаю, что актуально провести среди подростков шундай занятиями, беседами, лекциями, но именно на тему стрессов. Авыл фельдшерының эше бик күп. Гөлширә ханым Сәрдә авылында яшәүче 228 кешенең сәламәтлеге турында кайгырта. 1 яшь тулмаган 5 бала бар дип һәм 2 ел рәттән игезәкләр тууга да сөенә. Өлкән яшьтәге авыл кешесен бигрәк тә югары кан басымы борчый. Саба үзәк шифаханәсе табиблары билгеләгән процедураларны Гөлширә ханым төгәл үз вакытында үти һәм башкалардан да шуны таләп итә. Гөлширәне менә мин үзем монда инде әле 12 ел гына торам инде. Килгән елдан бинде беләм инде менә. Үзе строгий кеше булса да справедливый инде. Бөтенесе вакытында эшләргә инде эшләтергә куша. Үзе дә бөтен ниләрне тикшерүләрне дигәндә бөтен прививкаларны, бөтен обходларын инде вакытында эшли инде. Ул безне ялкауларны төрткәләп тә җибәрә. Әйдә барыгыз, әйдәгез дип. Безгә күбрәк кай вакытта ялкауларны талырга яратабыз инде. Авылда фельдшер-акушерлык пункты булу халык өчен бик тә кирәк. Ул биредә кирәкле дәваларны алудан тыш Гөлширә ападан файдалы киңәш тә алып китә. Җылы сүздән хәле дә җиңеләя. Без монда бик еш киләбез. Минем әнием дә авырту бит, шуңа күрә дәген. Үзебезнең дә кан басымнарын постоянно ишетеп торырга кирәк хәзер. Гөлширә апай бик әйбәт, игътибарлы. Ул монда кайткан көннән бирле бергә инде. Бөтен кеше ярата аны. Без шуңа тизрәк шуңа килергә тырышабыз инде. Сәрдә авылы фельдшеры Гөлширә Абдурахманова авылдашлары белән әңгәмә вакытында һәр вакыт сәламәтлеккә игътибарлы булырга, сәламәт яшәү рәвеше алып барырга өндий. Даруларны вакытында эшләбез инде. Гөлширә нәрсә дип әйтсә инде. Укулларын вакытында алабыз инде. Яз көз инде менә мин инде монда инде ничә ел инде хәзер ничә хайран инде шулай итеп. Бала чагында өйдәге шкафларны ашыгыш ярдәм машинасы итеп уйнаган һәм 25 ел элек фельдшер һөнәрен сайлаган Гөлширә апа һәр вакыт үз һөнәренә тугры. Үземнең профессиямны яратам. Наверное, что вот кешегә ярдәм иткәч, и вот ул кешене күзенә карап, вот хотя бы вот обыкновенное давление, бик югары давление белән давлениесе төшкәндә, когда уже человек күзенә карап рәхмәтен әйтә, и аның состояниесе улучшениесе микән. Мин үземне, белмим, бәхетле, по-моему, бәхет понятие рәсеже, мин үземне бәхетле саныйм. Когда кемгәдер ярдәм итә, мин бик куанам. 7 апрель сәламәтлек көне буларак билгеләп үтелә. Ә кешегә сәламәтлек һәр көнне кирәк. Медицина хезмәткәрләре белән берлектә без үзебез дә сәламәтлегебезне даими кайгыртырга тиеш. Авыл кешесе яз җитүен көтеп ала. Аны эш тә, мәшәкать тә куркытмый. Уңган хуҗабикәләр иртә язда ук биолог хәстәрен күрә. Алдагы сюжетыбыз реклама хокукында Тимершык инкубаторыннан әзерләнде. Тимершык инкубаторы 15 ел инде Саба һәм күрше-тирә районнар өчен эшеби казны мулдан сата. Бүгенге көндә инкубатор эше шаулап гөрләп тора. Халыкка йомыркадан чыккан гына һәм зуррак шибиләр тәкъдим ителә. Коп 500 тукымлы шибиләрнең чыгышы ук быел яхшы булды ди район кулланучылар җәмгыяте рәисе Шәүкәт Гайнетдинов. Быел үзгә икенче җирдән коп 500 маркалы дивәтәт сымкилә шибиләр йомыркалар кайтып салдык. Олар кайта основной Франциядән.
ерақтан ук. Шуңа күрә менә бүген инде 16 көнлек шиби, biz бар 5300 и бүген 500 көнне кичә чыкты яңадан 9300 чыгу процентында бегебет 80% тәшкил итә. И быел узган елга караганда ничектер шибиләр тиррәк кебек күренә. Осырады чыкканда бала туганда бала кычкырып җырлап җибәргән кебек, булар уже тавыш бирә, и сырады жүгереп ашый башлыйлар. Шуңа күрә быел узган елга караганда шунысы күңелсезрәк, погода туры килмей. Ел сайын обязательно шиби саккан көне я буран була, я җил була, я салкын була. Менә быел инде яз иртә килә дистәрдә соңга калып килә. Халык, наверное, все-таки үскәнгә күбрәк игътибар итә башлады. Мин әйтәсем килә инде әллә җалкауландылар, әллә байып киттеләр. Элек безнең әниләр инде кичкенәдән инде шу кичкенә шибине чираттырып, алып, үстереп, шуны үстереп ашап үскән балалар бит инде без халык инде наоборот хәзер бер айдан соң ай ярымны алып үстереп суя торган булды инде. Шуңа күрә март-апрель айларында biz уже үстерүгә күчтек. Безнең үстерү цехлары эшләнде былтыр. Бер айга 22 көн инде менә безнең беренче партия бер ай була, беренче бройлерга, икенчесе 5 көнне чыкты. Бер ай 5 майда бер ай була торган була, и безнең 11 майда чыга торган була линдовский порода каз бәбкәсе. И biz 4 партия итеп быел ике төрле үрдәк салырбыз дип планлаштырып торабыз. Шушан белән сезон пока нормально башланды дип әйтәс килә. Комбикормалар Глазовскийда, Казанскийда кайтарттык, ике төрлесе сатуда бар. Шибиләрнең бәясе дә төрлечә. Яңа чыккан шибиләргә бәя бер төрле булса, көн исәбенә бәйле рәвештә ул үсә бара. Безнең кичә 16 көнлек шибиләр безнең 90 сум иде. Суточный шибиләр безнең 55 сум. Без аны 5 көнгә хәтле бәяләрен күтәрмибез, ашатабыз, ширтәбез, и 5 көннән соң көн сайын 3 сум артып бара инде. Булар менә көнгә мен әйтәсем килә инде 10-12 меңлек комбикорм ашыйлар. Икенче партиясе менә кичәрәге эш капчыктан башлана, көн сайын артып бара. Менә көн сайын шундый процесс. Яңа чыккан шибиләрне тәрбияләү бик тә мәшәкатьле. Вакытында дөрес итеп ашату һәм даруларны тиешле тәртиптә бирү дә кирәк. Бүген көндә 2 көн сутка нәк кеше бала кебек без аларга әзгенә глюкоза бирәбез. Bu şeker degen söz indi. Ezgene aspirin verirler suğa koşulup. Bu kanını sıyıklap jibere. Üçüncü günge indi biz ana ezgene margan soğuk yasap su işirtəbiz. 7 gündən sonra tağın şuşunu qabaqlayırız. Şulay ettirib normal prosesqa kirib ketələr. Sami Glavnay op qaytqanından kişi ola şibin oladan kombikormasını almay. Kombikorma anda sastafında bütün şuşu maddeler qoşulğan. Kalsiylar, bütün türlü maddeler bütünsi qoşulğan. Şuna görə min sorarım alan kişi kupka tüzgəni əzginəni tüzüb şuşu kombikorm ilə başta aşatıb jibərə kerak. Şul hatta indi şibilər nığıraq, maturaq olub üsələr. Соңгы елларда хөкүмәт тә шәхси хуҗалыкларда мал-туар асраучыларга субсидия бирә башлады. Быел кышкырт алучылар да субсидияга исәп тота ала. Безнең рәхмәт команда правительствобызга быел постановление чыгачак. Шушы арада кабинет министрларының шибиләргә субсидия булачак. Бер шибигә 50-дән алып 100гә хәтле алган кешегә субсидия 30 сум, бер бройлер шибигә, казга, күркәгә 100 сум. Моның өчен безнең бүтән документлар бултыр әзгенә проблема булды. Безнең устав белән без аны үзгәрттек. Быел бүтән документларны да бирәбез. И бу авыл советлары аша былтыргы кебек субсидия булачак. Быел суммасы узган елга караганда күбрәк дип фаразлыйбыз. Шуңа күрә халыкта паника булырга тиеш түгел. Документтан алып кайтып авыл советка забайтса субсидия кайтачак. Шулай бер каз бәбкәсе белән бер бройлер шибинең ярты бәягә алып була дигән сүз. Тимершик инкубаторында хәзер эшнең иң кызу вакыты. Авыл халкы кышкыртсыз калмасын һәм теләгән һәркемгә җитәрлек булсын өчен бар тырышлыкларын куялар. Бүген сезгә җиткерәсе яңалыклар шулар иде. Саба дулкыннары телевидениесе үз эшен алга таба дәвам итә. Рекламадан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз.